الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، الله تعالى ayta: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Дөреслекте Кур'анны без Кадр кичәсендә иңдердек. Һәм وما أدراك ما ليلة القدر. Һәм бу кичәнең әһәмиятеннән гафил булма, ихтибарсыз калдырма. Лейлатул кадри хайрун мин әлфи шәһр. Ул төнне кылынган гыйбадәт, эшләнелгән эш 1000 айдан да хәерлерәк, өстенрәк. Ул төнне фәрештәләр Җибраил алейхиссалам Аллаһ Тәгаләнең әмерләре белән иңә. Җиргә бәрәкәт, хәерлек иңдерә. Һәм ул төн таң атканчыга кадәр сәламәт булачак. Аллаһ Тәгалә әйтә: «Инна анзалнаху фи лейлатин мубарака». Ул төн мубарак, бәрәкәтле, файдасы күп булган төн. Инна кунна мунзирин. Без сезне кисәтүчеләрдән булдык ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хатыны тапшыра һәм әйтә: Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Соңгы 10 көн, Рамазанның соңгы 10 көне кергәч тә тырышлык күрсәтте, хатыннарыннан ерагайды. وأحيا ليله. Һәм төннең күп өлешен намазда булды. وأيقظ أهله. Һәм гаиләсен гыйбадәткә уятты. Шулай ук Аиша һәм Ибн Умар тапшыралар һәм әйтәләр: Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам соңгы 10 көндә 20 көндә күрсәтмәгән тырышлыкны күрсәтә иде. Ягъни Рамазан килгәч тә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам тырышлык күрсәткән булса, соңгы 10 көне кергәч тә тагын да күбрәк тырышлык күрсәтә иде. Шулай ук Аиша әйтә, Аллаһ аннан разый булсын: "Тахарру лейлатул кадри фил витри мин ал-ашр ал-авахир мин ар-рамадан." Ягъни хәбәрләр килгәнчә Кадр кичәсен соңгы 10 көндә эзләргә кирәк. Тагын да күбрәк тырышлык күрсәтергә кирәк 90-нарда. Һәм тагын да ныграк тырышлык күрсәтергә кирәк 27-нче төнне. Аллаһ субханаһу ва тааля гыйбадәтләр турында әйткәндә шулай дип әйтә. Хаҗ турында сөйләсә, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Сумма афиду мин хайсу афада ан-нас вастагфируллаһ инналлаһа гафурур рахим." Әгәр дә хаҗ эшләре тәмамланган булса, сез Аллаһ Тәгаләдән истигъфар кылыгыз. Аллаһ Тәгаләдән гафу итүне сорагыз. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә гафур, рахим.
Шулай ук Аллаһ Тәгалә үзенең кулларының сыйфатлары турында сөйләгәндә әйтә: "Кану қалилан минал лейли ма яхҗаун ва бил асхари хум ястагфирун." Аллар төннең әз өлешен генә йоклыйлар иде. Ягъни тәһаҗҗүдтә иделәр, намазда иделәр. Намаз укыгач та, сәхәр вакыты җиткәч тә, ва бил асхари хум ястагфирун, намазларын истигъфар белән тәмамлыйлар иде. Шулай ук фарыз намаз укыгач та без 3 тапкыр истигъфар кылабыз. Һәм һәрбер гыйбадәттә шулай булырга тиеш. Ягъни Аллаһ Тәгалә өйрәтә һәм әйтә: әгәр дә гыйбадәтебезне тәмамласак, без Аллаһ Тәгаләдән шул гыйбадәттә кылган кимчелекләр өчен гафу сорарга тиешбез. Ва кулубухум ваҗилатун аннахум иля раббихим раҗиун. Аллаһ Тәгалә әйтә: гыйбадәт кылгач та мөэминнәрнең йөрәкләрендә курку бар. Чөнки Раббыларына кайтырга тиешләр. Һәм төп максатны үтәү хакында җавап бирергә тиешләр. Шуңар аларның йөрәкләре тетрәнә, курку бар. Аллаһ Тәгалә кабул итмәс дип. Ягъни бер яктан алар өмет итәләр. Аллаһ Тәгаләдән сорыйлар, кабул ит дип. Һәм икенче яктан Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйлар. Кергән кимчелекләр өчен һәм кабул ителмәс дип куркалар. Шуңар Аиша сорагач та Аллаһның илчесеннән: "Я Расулаллах, әгәр дә Кадир кичәсен белгән булсам, әгәр дә Кадир кичәсенә керешкән булсам, нәрсә миңа бу төнне әйтергә?" Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аллаһумма иннака афуун." Я Аллаһ, син афу, ягъни гафу итүче, кичерүче, тухиббул афва, һәм гафу итүне яратасың. Фаъфу анни, һәм минең кимчелекләремне кичер, гафу ит дип дуа кылды. Чөнки бу соңгы төннәрдә була. Кадир кичәсе ул соңгы төннәрдә. Һәм Рамазан тамамланып бара. Рамазан кабул ителсен өчен, тырышлыкларыбыз буш китмәсен өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шакыра бу төннәрне тагын да күбрәк истигъфар кылырга һәм Аллаһ Тәгаләдән гафу үтенергә. Аллаһ Тәгалә гафу итсен өчен шулай ук үзеңә дә гафу итәргә белергә кирәк. Үзеңә дә гафу итәргә кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валияфу валиясфаху", гафу итсеннәр, кичерсеннәр. "Ала тухиббуна ан ягфираллаһу лакум", Аллаһ Тәгаләнең кичерүен, гафу итүен теләсәгез, үзегез дә гафу итегез. Соңгы 10 көн, 20 көн үрте. Инде ураза тоту ул авыр. Шуңар ураза тоткач та ашу да тизрәк чыга. Яхшы уйланылмый да ашыга кеше. Шуңар күп хаталана ала. Шуңар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һәм Аллаһ Тәгалә шакыра гафу итүгә. Бер-беребезне гафу итәргә, аңнарга хәлләребезне. Һәрберебез гыйбадәттә, һәрберебез Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен өмет итә, аның газабыннан курка. Һәм әгәр дә без Аллаһ Тәгалә безне гафу итүне телибез икән, без дә гафу итүчеләр саныннан булыйк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: әгәр дә берәр кеше Кадир кичәсендә Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәләренә ышанып һәм
ondan әҗер савап өмет итеп намаз укыса, аның моңар кадәр булган гынахлары гафу ителәчәк. Менә бу максатка без омтылырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә безне гафу итүне. Шуңар әйдәгез, менә иртәгә акшамнан соң соңгы 10 көн керә. Шуңар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тырышлык күрсәткән сыман без дә тырышлык күрсәтик. Ул гыйбадәт кылган сыман без дә гыйбадәт кылыйк. Һәм Аллаһ Тәгаләдән күбрәк истигъфар кылыйк, гафу үтеник. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله